Сәлам малалар һәм кызлар. Бигрәк тә кызлар. Урамнан барганда еш кына шибәр кызларны күреп, сокланып тора торган гадәтем бар. Дөресен генә әйткәндә, мин тиз гашык булышам. Көненә берничә тапкыр гашык булырга мөмкинмен. Ләкин ничек тиз гашык булсам, шулай ук тиз генә сүнә дә ул хисләр миндә. Ә менә музыкага карата мәхәббәтем мәңгелек. Сезнеке дә шулайдыр. Шуңа күрә Татар музыкаль авангард программасында бары тик сез яраткан музыка һәм сез яраткан җырчылар турында сөйләшербез. Киттек. Ә бүген программада Эльвира Хаматова әтисе белән Украинага барып кайткан. Мәликәнең җыры рус хит парадларында беренче урында. Иркәнең туеннан эксклюзив фотолар, Татар музыкаль авангард премиясе, җырчыларның телефоннары турында сөйләшербез. Ә интервьюны Казанга 1-2 көнгә генә кунакка килгән Мәскәү егете DJ Разиктан алырмын. Ә иң мөһиме, программа ахырында яңа интерактив конкурс турында сөйләячәкмен. Эльвира Хаматова әтисе белән Украина якларында булып кайткан. Юк, ял итеп түгел, сәбәбе икенче. Эльвираның әтисе Зиннур абый түгел 25 ел элек Украинаның Теребовль шәһәрендә армия сафларында хезмәт иткән. Хаматовлар гаиләсендә балалар әтиләренең нинди матур якларда хезмәт иткәнен, армиядагы кызыклы хәлләрен кичкенәдән ишетеп үскәннәр. Зиннур абый үзе гомер буе тагы бер генә мәртәбә булса да шул якларны күреп кайту теләге белән янып йөргән. Һәм бу хыял аның өчен тормышка ашмас кебек тоелган. Эльвира әтисенең туган көненә менә шундый сюрприз ясаган. Алар бергәләшеп шушы якларга юл тотканнар. Хезмәт иткән хәрби частьтән күреп кайткач, Зиннур абыйның күңеле бик нык күтәрелгән. Эльвира әтисенең бәхетле йөзен күрү үзе бер зур бәхет диде миңа. Бу җырны ишеткәнегез бармы? Бу җыр рус радиостанцияләренең хит парадларында беренче позицияларында. MTV каналында клибы да бара. Испан һәм инглиз телендә җырланган бу җырның вокалын барыгызга таныш Мәликә башкара. Мәскәүгә киткәннән бирле җырчы кызыбыз үзенең уңышлары белән безне гел сөендереп кенә тора. Башта сериалда төп роль башкарган иде, хәтерләсәгез. Хәзер инде музыкага сәләтен дә Рәсәй шоу-бизнесында күрсәтә. Мәликәнең тырышлыгына сокланыйк һәм уңышлар телик. Молодец, Мәликә. Иркәнең туйы турында сөйләгән идек инде. Туйдан эксклюзив фотоларны да күрсәтер чак җитте. Иркә һәрвакыттагыча үзенең экстравагантлыгын туйда да күрсәткән. Җырчының туй күлмәге генә ни тора. Иркәнең үзе белән сөйләшергә өлгермәдем, шулай да туйны алып барган Булат Байрамов мәҗлесне бик күңелле булды диде. Туйга килгән 60-ка якын кунак рәхәтләнеп ял иткән. Кияү егет Артур сигәненә багышлап җыр да җырлаган хәтта. Иркә өчен бу сюрприз булган. Үзе дә җавапсыз калмаган. Туйында кияүнә һәм кунакларга җыр бүләк иткән. Әйтергә кирәк, Корстың күңелләшү үзәгенә яшьләр ачык түбәле кабриолетка утырып килгәндә, бу күренешнең шаһитләре булган башка кешеләр дә парны кул булгап, сызгырып каршы алган. Sen ketganiga
Атна сайын җырчыларны, йолдызларны интернетта обзорлыйбыз. Шул ук интернетка алар каян керәләр икән? Дөресрәге, интернетка керүче мобиль җайланмалары нинди икән? Чөнки күпчелек очракта социаль челтәрләргә статуслар телефоннардан, төрле гаджетлардан языла. Илназ Сафиуллинга телефонының узак зарядкасыз торуы мөһим. Шуңа да аның атналар буе зарядкасыз яши алучы Philips Xenium. Аңлавымча, юлда булганда контактка да ул шул ук телефоннан керә. Яшьләр арасында һәрбер икенче интернет кулланучыда хәзер планшетлар бар. Кемдәдер iPad, кемдәдер Android системалы гаджет. Ләсен Гемаевада булат бүләк иткән Samsung Galaxy Tab. iPad-ка кадәр миндә дә шул ук маркалы планшет бар иде. Яшьләрдә Apple фирмасының популярлыгы зур. Бу берәүгә дә сер түгел. Вероника Кузнецова белән Гөлназ Батталова да iPhone. Алар аның аркылы күбрәк Twitterда язалар. Ә менә Twitterда Ленар Сәфиев юк. Ләкин аның iPhone-ы бар. iPhone-ның туры конкуренты функциялары белән бик нык ошаган аппарат Samsung Galaxy S3. Аның хуҗасы Салават Минниханов әле узган юлы безнең программага килгәндә генә мактанып турган иде. Мактамыйча, Рәсәйдә бу телефон бер ай элек кенә сатыла башлады бит. Татар эстрадасында миннән кала iPad тагын кемдә бар дисезме? Әбри Хабриев һәм Айрат Ильясовта. Әбри Хабриев белән Татар радиосында эфирда вакытта без бер-беребезнең iPadларын һаман алмашып торабыз. Дөрес, мин яңалыклар артыннан күзәтеп барам һәм миндә һаман яңа уеннар булып, Әбри сәгатьләр буе уенга чумса, аныкында уеннар әллә ни күп түгел. Шуңа күрә һаман Angry Birds уйнарга туры килә. Татар музыкаль авангард премиясе өчен көрәшүче чираттагы номинантларны игълан итәр вакыт та җитте. Аңа кадәр алдагы атналардагы номинацияларында искә төшерик әле. Алар өчен тавыш бирү әле дә дәвам итә. Иң яхшы ир-ат җырчы номинациясендә Мөнир Рахмаев, Ленар Сәйфиев, Салават Минниханов һәм DJ Радик катнаша. Иң яхшы хатын-кыз җырчы номинациясендә Ландыш Нимаджанова, Мәликә, Алина Баширова һәм Вероника Кузнецова. Иң яхшы төркем номинациясендә Эссе, Айфара, Казан егетләре һәм Зөләйлә. Иң яхшы дуэтлар номинациясендә Мөнир Рахмаев һәм Вероника Кузнецова, DJ Радик һәм Сөмбел Билалова, Эмиль Айзатулла һәм Мурат Гайсин. Эссе төркеме һәм Ландыш Нимаджанова. Иң яхшы ремикс номинациясендә Мөнир Рахмаев Сине сөям җырына ремикс белән. Ландыш Нимаджанова Үп мине җырына ремиксы. Эссе Мәхәббәт ул синең шикелле ремикс. Илмира Нагыймова Ярат димим. Шулай ук ремикс. Ә бүген иң яхшы рингтон номинациясендә катнашучылар белән танышырбыз. Шулай итеп, иң яхшы рингтон номинациясе. Раят Фасыйхов Сириннәр. Әлфинә Скамова каршыма килгән идең. Фирдус Тимаев Сөям җаным. Илмира Нагыймова Буламысың. Яраткан җырчыларыбыз өчен тавыш бирүдә сез дә катнашыгыз. Чөнки һәр номинантның язмышы нәкъ менә сез билгелисез. Номинантларга тавыш бирү өчен 1131 номерына ТМА сүзе белән башлап, җырчының номерын язып, SMS җибәрегез. ТМА премиясе һәм номинантлар турында тулырак мәгълүмат белү өчен ВКонтакте группабызга һәм сайтка рәхим итегез. 2 көнлек бу егет Казанга Мәскәүдән кунакка килгән иде. Программага килде бик сорагач, тагын 2 көнгә Казанда калырга булды. Сүзем DJ Радик турында. DJ, композитор, башкаручы, продюсер. Аның турында күп сөйләп тормыйм, чөнки ул үзе монда, ТМА программасында.
Ышандырганча кунакта бүген Радик Яруллин, Мәскәү егете, диджей Радик дип беләбез аны күбебез. Берничә көн элек Радик Казанга килгән иде. Кунакка Мәскәүдән һәм шулай итеп күрештек тә без Радик белән. Радик инде кичә китергә тиеш иде, ялгышмасам име? Кичә китергә тиеш иде. Ләкин ТМА программасында төшер өчен бер көнгә тагын кунакта калырга булды. Беренчедән сәлам Радик. Сәлам Айваз. Рәхмәт килгәнең өчен. Шакырган өчен рәхмәт. Сән килгәнең өчен рәхмәт. Радик, беләсең, Казанга бик еш килмисең син, ниме? Елга бер-ике генә килеп китәсең бугай. Концертларга килшрак. Ничә елга ничә тапкыр киләсең? 5-6 мәртәбә. 5-6 мәртәбә. Күбрәк концертлар буенча, дискотекалар буенча аңламчы. Эш буенча, концертлар буенча, дискотекалар буенча. Менә бу юлы нәрсә өчен килде? Эш буенча килдем, клипның монтажын эшләп бетерергә. Айрат Сафинга. Бу, әле без күптән түгел үзебездә программада сөйләгән идек. Я җырчы Айрат Сафин, беренче клип Айратның. Беренче клип, бик матур клип булырга өметләнәбез. Булыр, Алла бирсә. Ни өчен клипның үз хуҗасы, җырчысы Айрат Сафин килмәде, менә продюсеры Радик килде. Чөнки мин продюсер булам. Һәм син шушы бөтен клипны үзең төшереп, үзең өстәмә алдым бу эшне. Молодец, Радик, молодец. Менә Айрат Сафин турында, име? Син әле продюсер буларак, бу синең беренче тәҗрибәме, әле беренче артистмы синең Айрат Сафин? Беренче артист, Алла бирсә, киләсе вакытта булыр тагы бер җырчы. Һәм ул булыр Казаннан, һәм ул булыр Кызыл пиджактан. Чолкада. Һәм Алла бирсә, сез Мәскәүдә бәлки күрерсез. Пока секрет. Всё, ансыз секрет. Айрат Сафин белән эш ничек башланды? Айрат Сафинны син кайдыр бер авыл концертында күрдеңме? Яисә инде синең белән таныш идеңме? Бу менә танышу тарихы. Ничек Айратны үзеңнең протеже итеп алырга булдың? Шуның турында сөйли алмассың икән, Радик? Айваз. Айрат белән без күптән таныш. Безнең танышыбыз башланды кайчан без Мәскәү яшьләр төркемендә, бу Айкай дигән төркемендә катнаштык. Аның җитәкчесе булган Роза Хабибуллина, артказланган артисты. Вот аннан алып хәзерге вакытка кадәр без аның белән дуслар. Айкай төркемендә 10 кеше дисең, име? Алар арасында шулай булгандыр. Яшь, талантлы җырчылар. Ләкин син Айрат Сафин белән эшли башлагансың. Нәрсә өчен? Чөнки Айрат ул мин анарда күрдем талант, теләге һәм аның белән эшләргә булдык. Демәк, бик тырыш һәм талантлы егет булып тоелды ул сиңа, әйме? Менә ничә ел? Син хәзер төшердең аның белән бер клип, инде альбомны чыгарга өлгердең. Без Татарстанда торгачтан сезнең анда Мәскәүдә булган менә шушы процессны күрмәдек, әйме? Никадәр дәвам итте? Гомумән менә шушы тулысынча альбом төзү, җырлар язу, күпме эшлисез инде син аның белән? Без 1 ел инде эшлибез аның белән. Миндә үземнең студиям бар. Анда без җырларны яздырабыз, аранжировка ясыйм мин. Айрат үзе ясый көйләрне. Үзе яза, композитор булар. Без бергә кушлашып, һәм безгә Гүзәлия дигән җырчы композитор булыша. Көйләрне язырга. Шуны беләсезме? Шундый команда сплоченный булган. Команда натур бу клан дип атала, Мәскәүдәге татарлар кланы. Беренчедән, әйбәт Радик үзе композитор да, үзе аранжировщик да, үзе яздыра тавышны да, име? Бик җайлы. Сиңа продюсер буларак, каяндыр аранжировщиклар эзләргә кирәкми, үзең барысында эшлисең, име? Һәм менә хәзер сөйләшеп алыйк әле бераз бизнес турында, име? Айрат Сафин бит инде әлбәттә син продюсер буларак, сиңа никадәр прибыль китерә торган, акча китерә торган проект булырга тиешме? Син әлеге проектта үзеңә прибыль күрәсеңме? Хәзер әлеге вакытта Айрат Сафин проекты акча китерми, һәм киләчәк вакытта Алла бирсә, без Берничә миллиард. 2 безгә 2 миллиард җитә. Шуның 1 миллиардын миңа бирсәң җитә. Без проблем. Акча турында сөйләшә башлагач, Радик, име? Син узган юлы килгән идең безгә Honda Accord машинасында. Бу юлы мин сине күрдем. Маркасын хәзер үзең әйтерсең, име? Mercedes GL CDI 350, име? Якынча менә мин интернетка кирип чыктым. Бу машинаның Мәскәүдәге бәясе 3 миллион 500 тора иде, име? Алышмасам. Син Айрат Сафин акча китерми дисең үзең. Айрат китерми. Ләкин мин китерә. Ләкин бу машиналык акча каян чыккан диджей Радикта? Айваз. Тырышсаң, саулык булса, яхшы гына акыл булса, эшләп, яхшы гына бу дөньяда яхшы матур яшәргә була.
Айратса сен акча китерми дисең үзең, эме? Ләкин әлеге акча барбер дә синдә бар һәм ничек итеп эшлисең син ул акчаны Мәскәүдә Радик? Кызык сорау. Мәскәүдә Радик. Бик кызык сорау. Рәхмәт сорау өчен. Шадым әле сорау. Мин Айратсафин белән генә эшләмим. Миндә күп бүтән проектлар. Мәскәүдә мин дискотекаларны уздырам. Татарча дискотекалар. Татарча дискотека, сабан туйларны, Татарча туйлар да буладыр инде. туйларны, банкетларны, концертларны җыштырам. Бу синең чыннан да менә Мәскәүдәге татарлар өчен шундый аларның күңел ачу чарасын оештыру кебек булып чыга, димме? Ләкин мин уйлап торам да, Мәскәү хәтлек Мәскәүдә, Мәскәү битендә ул Рәсәйнең башкаласы, именно татарлар анда барыбер дә татар эстрадасында, татар шоу бизнесында гына шуның кадәр күп акча эшләп буламыни? Гомумән, акча эшләп буламыни? Мәскәү дигән зур шәһәрдә татар эстрадасы белән генә. Акча эшләргә була, ләкин шул кадәр эшләргә акчаны булып чыкмый. Димәк әле моннан тыш башка эшләр дә белән дә. Мин рус эстрадасында да катнашам. Сез инде син Мин эшкәнең бар. DFM-да минем җырамны, мин синеке түгел. Бу инглиз телендә. Исеме ничек әле аның? Инглиз Get Off. Get Off. Әйе. Хәтта аны шул җырны әйләндерәләр. Димәк, радиода синең җырларны куялар. Син әле аңламча эшлисең рус диджейлары белән. Әйе, бергә эшлибез популяр җырчылар белән. Аларга да проектлар бар, әйе. Димәк, аранжировкалар бергә ясыйбыз, җырларны язабыз. Син әле татар эстрадасы белән чикләнмисең, рус эстрадасына да үзеңнең өлешеңне кертергә тырышасың. Әйе. Әле беләсең, рус эстрадасы дигәннән син бит күптән түгел эшләдең Pioneer FM дигән радиостанцияда, әйеме? Ул рус радиостанциясы 2000 еллар хитларына әйләндерүче һәм диджей Радик, татар егете диджей Радик безнең анда алып баручы диджей, радио диджей булып эшләде, әйеме? Ничек анда килеп эләктең син радио? Таныш буенча Влад дигән инде. Әйе. Влад буенча килеп эләккән радио. Менә ничек радиога эләгәләр? Продюсер белән эләкмәдем. Продюсер белән без күптән инде таныш идек. Шул продюсер кем ачты Pioneer FM-ны. Ул электән булган генераль продюсер русской медиа группы. Русская медиа группа белмәсәләр өчен әйтәм. Анда Русское радио керә, Европа плюс, ТФМ. Гомумән шундый зур радио, алты станция һәм РУ-ТВ каналы. РУ-ТВ каналы. Татар музыкаль авангард. Реклама. Һәм иң кызыгы шунда, әлеге радиостанцияда эшләгәндә Радик Pioneer FM-да рус радиостанциясында үзенең татарча җырларын куя иде. Күп кенә башка башкаручыларның татар җырларын куя иде. Ничек итеп рус радиостанциясында син шушы хулиганлыкны эшләдең һәм ничек итеп сиңа директорлар моның өчен башыңа сукмадылар? Булган хәлләр. Алай да булды менә. Мине анда хөрмәтлеләр хөрмәт итәләр. Хөрмәт итәләр. Главный татар станция әйтәләр иде миңа. Һәм дә безнең продюсерыбыз бик татарларны ярата иде. Шуңа күрә син алган да инде радиога. Әйе. Һәм миңа рөхсәт бирә иде. Кайракын татарча җырлар куярга, әйеме? Бераз. Менә димәк шулай итеп мин янымда хәзер диджей буларак кына коллега түгел, инде радио алып баручы буларак та коллеганы күрдем, әйеме? Димәк мин шулай клубларда уйныйм, радио уйный. Мин дә радиода алып барам, радиода алып бар. Менә сиңа ничек радиода алып бару җырлаудан тыш, диджей булудан тыш, ниндидер шулай ук рәхәтлек, ләззәт китерә идеме? Менә алып баручы буларак син үзеңә ниндидер яңа ачышлар ясадыңмы? Бик кызык профессия. Кайф китергән профессия мин. Син моны акча өчен генә эшләмәдең, үзең өчен дә эшләдең, әйеме? Акча бар иде аны бераз. Ну, мин инде шулай кызык өчен анда эшләдем. Менә Радик синең хәзер проектларың күп, әйеме? Хәзер син күп кенә чараларны оештыру белән шөгыльләнәсең, продюсер буларак шөгыльләнәсең. Шул вакытта бит әле диджей Радик дигән башкаручы да бар, әйеме? Җырчы бар. Менә шушы башка проектлар Радик сине үзеңә вакыт калдырамы? Менә үзеңнең өстеңдә эшләргә. Үзеңнең планнарың бармы? Җырчы буларак яңа җырлар язырга, альбом чыгарырга. Планнарым бик күп, Алла берсә, үзем белән шөгыльләнәм. Бераз соңрак, качан мин Айратсафинны бераз күтәрәм. Популярлаштырасың. Әйе. Мин параллель эшлим, барыбер эшлим. Миңа үземә дә яңа хитларым эшлим.
Менә хитлар дигәндә ниме? Соңгы чыккан җырың синең Гүзәлия белән, Гүзәлия язган җыр, топламагыз чын бәхетен дип атала. Элегрәк язган җырларны син чагыштырам. Алар чыннан да дискотечный стильдә күбрәк яшьләр өчен язылган булса, хәзер күрәсең инде диджей Разик үсә дип әйтимме соң, картая дип әйтимме соң, әйме? Үсәсең. Һәм синең җырлар менә күбрәк инде олылар өчен дә языла башлады. Син үзеңнең хәзер менә шушы дискотечный стильдән китеп, ниндидер серьезный темаларга. Моң белән. Эшләргә исәпләр бармы? Хәзерге вакытта мин инде күбрәк серьезный җырларны язам. Тырышам. Менә бу серьезный җырлар дигәннән синең әтиң дә шулай музыкант бит әлеме? Әйе. Әтиң дә музыкант. Мәскәүдә популяр тамада бер инде 25 ел шөгыльләнә шуның белән, әйме? Димәк, сиңа менә музыкага мәхәббәт, шушы татар җырына мәхәббәт әтиеңнән күчте дип әйтергә була. Әйе, әти, әни мине яшьтән бирле кичкенәдән бирле театрларга, концертларга йөрттеләр. Казанга алып килделәр. Һәм миңа шул татар культурасының культураны сеңдерделәр дип әйтик инде. Сеңдерделәр. Чөнки бер уйлаганда, Разик, шулай уйлап торам да, шундый талантлы малай шундый зур уңышлар белән Россия эстрадасында яулап алыр иде, әйме? Сен уйласаң әгәр дә син татарны сайладың. Һәм шуңа күрә хөрмәт сиңа. Разик, монда бер кичкенә генә SMS килгән сиңа, әйме? Без бит туры эфирдә яшәбез. Разик үзенең берәр матур җырын туры эфирдә җырлап бирә алмас микән дигән. Разик, ничек карыйсың син бу? Кайсы җырны? Әйдә, беләсеңме, соңгы альбомнан миңа бик ташый, һәркемнең үз язмышы. Айрат Сафин белән дуэт. Әйе, син мине күз алдына китер, мин Айрат Сафин булырмын инде шундый. Сиңа подпевкада әсен җырлыйсың. Анда проигрышта бар шундый. Да, син будешь проигрышны. Мин куплет, припев. Әйдә, давай, проигрыш. Ла-ла-ла-ла, һәр агачның үз җимеше, һәр гөлнең үз чәчәге, һәр кемнең үз язмышы, үткәне киләчәге, һәр агачның үз җимеше, һәр гөлнең үз чәчәге, һәр кемнең үз язмышы, үткәне киләчәге. Молодуха. Диджей Разик. Диджей вас сезнең өчен бәлки яңа проектта чыгарымы? Айрат Сафин прибыль китермәсә? Исендә тот, яме? Тагын бер вокалист бар монда. Разик, Айрат турында сөйләшә башладык. Хәзер бераздан клип турында сөйләшик әле. Клип турында мин беләсеңме? Помедленней. Туры эфирда, программада клип турында клип бик кыйммәтле дип сөйләштем. Чөнки машиналар әйләнердек анда, яме? Вертолетлар белән гомумән яңа төрле. Раз акча туздырдык без анда. Барас күпме инде ул? Евро? Әйе. Евро. Юк, чыннан да әлеге акча шулай ук син ялгышмасам, әлеге клипны сиңа сезгә чыннан да булыштылар төшерергә, әйме? Әйе, бездә спонсорлар иде. Садыковлар гаиләсе, Садыков гаиләсе. Һәм без клипның тарихы да Садыков Абдулхамид турында. Ул инде минем әтием туган авылдан яшәгән шул кеше бик ярдәмле булган, авыл өчен тырышкан иде. Мәчетләр салдырган бугай, әйме? Школаларны анда бездә дә авылда заправка бар даже. Заправка бар менә хәтта. Рибища авылында. Заправка, парк имени Абдулхамида Садыкова. Вот аның турында, шул кеше турында без клипны төшердек. Менә бу яшәй җирдә багышлап. Яшәй җирдә бу беләсеңме, бүгенге көндә радиода әйләнә торган җыр, аңа клип төшердегез, ләкин альбомның исеме һәркемнең үз язмышы. Нигә альбомны да сез яшәй җирдә дип атамадыгыз? Айрат Сафинда беренче альбомы Яшәй җирдә дигән бар иде. Хәзер без чыгардык әле инде официаль альбом Барс Медиа өстендә лейбл өстендә һәр кемнең үз язмышы дигән альбомны. Димәк, сату нукталарыннан әле альбомны сорарга. Икенчесе альбом була. Икенче альбом. Әле инде официальный. Радик, бездә шушы программа башлану белән Татар музыкаль авангард премиясе да старт алды. Һәм менә ел ахырында без планлаштырып торабыз шундый зур күләмле проект эшләп, һәрбер премияның
җиңүчесен бүләкләргә. Бәлки син дә шушы премияда җиңәрсең. Чөнки син бүгенге көндә иң яхшы ир-ат җырчы премиясына катнашасың, номинациясында, КТМА да, һәм иң яхшы дуэт номинациясына Кичә катнашасың. генә ишеттем бу хәлне. Беләсеңме, бу дуэт түгел, беренчедән булды. Мин Сөмбел Билаловага җырны яздым, аранжировканы ясадым. В общем, продюсер шул җырның булды. Җырлаган вакытта, Сөмбел җырлаган вакытта, Сөмбел үзе генә җырларга тиеш иде моны. Мин чыктым сәхнәгә и һәм аның белән кушылып җырладым бу җырны. Һәм килеп чыкты шундый, импровизацион дуэт килеп чыкты, димә, ләкин без аны керттек, чөнки шунда да әйбәт чыккан, димә. Бәлки әлеге дуэт Экспромт җиңер дә, димә. Радик, так, безнең премия булачак менә ел ахырында, без сине анда күрербез, чөнки сиңа премия бирәсе тапшырасы булса, сәхнәгә чыгарасы була. Кайчан сине тагын күреп булачак Казанда? 14 февраль изге Вали көненә. Планлаштырасыңмы килергә? Алла бирсә. Алла бирсә, аңарчы тагын музыкаль десант. Музыкаль десантка кадам киләм. Октябрьдә. Анарсын тагын Казанга киләсе вакытларың бармы? Бар. Былай гына киләм. Кунакка. Кызларга. Тымга программасына кунакка кирип чыгарсың, Алла бирсә. Алла бирсә, сезгә дә киләм. Но без сине кунакка күп чакырдык инде. Радик, бәлки син Чакырырсыз. мине дә чакырасың беренче Мәскәүгә. Алла бирсә, да, чакырам. Нәрсә шулай карап куйдың? Без Метропольдә уздырабыз дискотекаларыбызны. Вот шул дискотекаларга Алла бирсә, сине чакырырбыз. Менә, исегездә калдырыгыз әле сүзне. Әгәр мин 2 елдан соң Метропольдә уйнамасам, алып бармасам, Радик үзенең сүзен тотмаган була. Шуның өчен сөйләштек, Радик. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Сиңа уңышлар, шуның кадәр күп проектларың арасында бер-бер дә тырышлык теләп калам һәм Алла бирсә, күрешербез экраннар каршында. Пока! Чмоки.
юксынам, кил бәгәрем юантам, мин сине сагындым, татлы сөйгән яр минем, татлы сөйгән яр минем. Яраттым, юксынам, кил бәгәрем юантам, мин сине сагындым, татлы сөйгән яр минем. Ә хәзер программа башында вәгъдә ителгән яңа интерактив конкурс. Күпләр җырчыларның тормышлары белән кызыксына. Алардан сорыйсы килгән сораулар да бик күп. Интернетта спрашивай дип аталучы сервис бар. Аның аркылы кешегә сорау биреп, җавап алырга була. Кызганыч, бөтен җырчыларыбыз да бу сервиста теркәлмәгән. Тик хәзер сез минем аша Татар музыкаль авангард программасы аша һәр җырчыдан үзегезне кызыксындырган сорауга җавап ала алачаксыз. Моның өчен TMTV каналының контакттагы группасында махсус темада кайсы җырчыдан нәрсә сорыйсыгыз килгәнен генә язып калдырырга кирәк. Икенче тапшыруда мин һәр җырчыдан сезнең сорауны үзем сорап, җавап алачакмын һәм программада сөйләячәкмен. Сорау оригиналь булса, тагын да шәп, чөнки андыйларны яраткан җырчылардан бүләк көтә. Ә хәзер сау буллашыр чакта җитте. Минем исемем DJ Вас, Татар музыкаль авангард программасын карадык. Икенче атнада күрешербез. Пока.